Бүгенге заманда бер-ике тел белән генә әллә ни майтарып булмаганын барыбыз да яхшы аңлыйбыз. Күп телләр белгән кеше үз-үзенә тагын да ныграк ышана. Чит илгә барса да югалып калмый, адашмый һәм нәрсә теләгәнен рәхәтләнеп әйтеп бирә ала. Казан шәһәренең Мәскәү районында урнашкан 2 номерлы лицей-интернат үз өстенә максатларны зурдан куйган. Лицейда укучылар 4 телдә яхшы сөйләшергә тиеш. Талантлы балалар өчен махсуслаштырылган әлеге мәктәп Россия Федерациясының иң яхшы 100 мәктәбе исемлегенә кергән. Телләргә килгәндә алар татар, рус, инглиз һәм төрек телләре. Аларны өйрәнү дәрес кысаларында гына бармый. Дәрестән тыш вакытта да укучылар үзара да, укытучылары белән дә шул телләрдә сөйләшәләр. Бу аралашу телне тизрәк һәм тирәнрәк өйрәнергә ярдәм итә. Еш кына укытучылар дәрестә балалардан күбрәк сөйләшәләр. Ә минем инглиз теле дәресләрендә балалар миннән күбрәк сөйләшә. Һәрбер сыйныф структурлаштырылган һәм иң көчле укучылар миңа ассистент буларак ярдәм итәләр. Дәресләрдә күпчелек вакытны мин укучыларны бер-берсенә дустана мөнәсәбәттә булуларын һәм бер-берсе белән хезмәттәшлек итүләрен көчле дәрәҗәдә булдырырга тырышам. Аман, аман, Biz onlara татар теленә ничектер мәхәббәт уятырга һәм аларның бу юнәлештә ничектер хәрәкәт иттерергә. Шуңа күрә без инде моны башкарыр өчен төрле юллар эзлибез. Әйтик, бүген көндә иң актуаль булган мәсьәләләрнең берсе татар телендә кызганча каршы кинофильмнар төшерелми һәм балалар әлбәттә кинотеатрга барып татарча фильм карый алмыйлар. Шуны истә тотып без кызыклы гына бер чара уздырдык. Балаларга бәйгә игълан иттек һәм алар кыска метражлы дөнья күләмендә чыккан фильмнарында татарча үзләренә тәрҗемә итәргә тәкъдим иттек һәм тавышландырып инде аны бер продукт буларак чыгарга тәкъдим иттек. Һәм бу шактый гына кызыксыну уятты. Балалар төрле Голливудта да чыккан башка төрле мультфильмнарны сайлап алып кыска метражлы аларның үзләренең татарча тавышын биреп, шул юнәлештә дә шактый гына кызыклы эш башкарганнар. Татар теле дә заманча 21нче гасырга яраклы булган бер тел икәнлегебезне күрсәтергә тырышабыз. Һәм бу юнәлештә мөмкин кадәр актив хәрәкәт итәргә тырышабыз. Лицей-интернат 1992 елда оеша. Бүгенге көндә анда 260 егет укый. Лицейның үзенчәлеге дә шунда. Монда 6нчы сыйныфтан соң бары тик егетләрне генә кабул итәләр. Уку бинасыннан тыш лицейның пансионаты да бар. Димәк, егетләр укып кына калмыйлар, рәхәтләнеп ял итәләр. Кыскасы, бер тату гаилә булып яшиләр. Bizim lisemizin çevremizi o çok yakın diyebilirim çünkü bizim lisemizin arkadaşlığı, bizim lisemizin birbiriyle konuşması, o bizi arkadaşlar ile yakınlaştıra ve iyileştirir. Lisede миңа иң ошаган әйберләрнең берсе ул һәр укучыга шәхси якын килү. Мин көрәшкә йөрим. Гел уку белән генә түгел бит инде әзрәк спорт белән дә шөгыльләнергә кирәк. Шуңа күрә спорт клубларында да йөрим. Дәресләр күбрәк инглиз телендә алып барыла. Дәресләрдән соң да лицей бай тормыш белән яши. Егетләрнең күңелләренә хуш килгән фәнне тирәнтен өйрәнү өчен уку йортында 14 клуб эшләп килә. Ә түгәрәкләр саны 10. Дзюдо, волейбол, баскетбол, робот техникасы. Җаның кайсын тели? Җыр биюсез берничек тә була алмый инде. Сәнгатькә гашыйклар иҗади түгәрәкләрне хуп күрә. Егетләр аеруча робот техникасы белән кызыксыналар. Машиналарга программалар төзү, аларга җан өрү, булар бит шундый кызык. Күп санлы проектлар, конкурслар, олимпиадаларның нәтиҗәләре дә куандыра. Күп очракта призлы урыннар яулаулары белән дан тота лицей шәкертләре. Без үзебезнең лицейбездә балаларның тәрбиясенә һәм аларның белем дәрәҗәсенә бик нык игътибар итәбез. Моның өчен минем уйлавымча лицейда барлык шартларда җитәрлек балалар өчен мәктәптә лабораторияларыбыз да бар, төрле түгәрәкләр өчен, төрле эшчәнлек өчен, дәрестән тыш эшчәнлек өчен
bütün şartlarыбыз yetiştirilген. Лицейның тагын бер отышлы ягы укучылар үз идарәсе советының бөтен чараларны оештыручы үзәк булып торуы. Социаль проектлар шул оешма аша тормышка ашырыла һәм барлык башкарылган эшләр егетләргә уңышлы шәхес буларак үсәргә ярдәм итә. Әлеге белем учагыннан җылылык, яктылык сирпелеп тора. Чөнки монда укучылар да, укытучылар да шундый ачык, мөлаем, балкып торалар. Инде синең дә шушы гаиләгә кушыласың килә икән, рәхим ит, яшь дустым, сиңа да юллар ачык.